Хәерле көн, Татарстан. Саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. 21 октябрь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Максат итеп куйган һәр эшегез уң булсын. Россиядә бер генә милләтнең дә дистанцион рәвештә ана телен өйрәтә торган онлайн мәктәбе юк диләр. Татарның ана теле мәктәбеннән кала. Татар телен аралашу чарасы буларак интенсив өйрәтүне үз алдына максат итеп куйган әлеге мәктәп 2013 елдан иң заманча укыту чарасы. Әлеге вакыт аралыгында онлайн мәктәп ярдәмендә ничә кеше татар телен өйрәнде. Шулар арасында безнең бүгенге кунагыбыз Артур Пашиев. Артур Пашиев Республика онкология клиник диспансерында табиб-анестезиолог булып эшли. Татар телен онлайн дәресләр аша өйрәнергә аны нәрсә тәргән? Бу турыда ул үзе сөйләп китәр. Исәнмесез, Артур, хәерле көн. Исәнмесез, Айзилә, хәерле көн. Иң элек әйдәгез әле татар телендә матур итеп үзегез белән таныштырып үтсәгезче. Ярар. Миңа 42 яш, мин Казанда яшим, анестезиолог-реаниматолог, онкология үзәгендә булып эшлим. Һәм мин 2нче ел татар теле, ана теле мәктәптә өйрәнәм. Субханалла. Бик яхшы, бик яхшы. Сез, Артур, чыгышыгыз белән рус егетеме? Чиста рус түгел, ярты рус, ярты татар. Аңлашылды. Менә нәрсә этәрде сезне шулай татар телен өйрәнергә? 2 ел элек пандемия килгәч, минем уем булды. Мин бу вакытта инглишчә инде начар түгел белә идем. Вот бу вакытта мин сиздем, миңа татар теле җитми. Интернетта ана теле мәктәпне таптым. Ну, как подписаться итем, һәм өйрәнү башладым. Менә бит. Димәк, пандемия, ягъни өйдә утыру вакыты бушка китмәгән, сезнең әгеме ярдәм иткән. Ие. Менә нәрсәләр өйрәндегез әлегә? Менә ана теле курсы ул сезгә нәрсә бирде? Нәрсәгә өйрәтте иң беренче чиратта? Ана теле курста бик кызык программа, то есть анда күнегүләр бар һәм сәләп дәресләр бар. Һәр көн укытучылар белән сөйләргә мөмкинлек бар. Онлайн димәк. Онлайн. Ие. Курска барырга кирәкми. Ну, бу миңа бик уңайлы. Ошады димәк. Ошады. Ие. Менә сездән үрнәк алып, дусларыгыз, танышларыгыз, сезнең кебек үк, әйдә, мин дә татар телен өйрәним әле дип әйтүчеләр булмадымы? Минем бер таныш хатын кыз бар, ул медицинада түгел. И вот мин дә белдем, ул да татар теле өйрәнә. То есть хәзер бу такой заманча тренд. Ие. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу яхшы тенденция. Бик яхшы, ие. Тагын да дәресләрне дәвам итәсезме? Мәсәлән, менә сез бит инде пандемия вакытында өйрәнә башлагансыз, һәм менә хәзер дә кереп карап онлайн дәресләрне узасызмы? Әлбәттә, узам. Һәр көн дәрескә кирергә тырышам. Ничә минут, сәгать түк дип әйтмим инде, вакытыгызны сарыф итәсез? Бер дәрес гадәттә 45 минут, 50 минут була. Менә бит. Димәк, 45 минутны жәлләмичә сез татар теленә багышлыйсыз. Афәрин дип әйтергә кирәк бу чиратта, Артур. Менә тагын нинди телләр өйрәнергә теләгегез бар? Димәк, бит инде сезнең төп эшегездән кала менә шулай телләр өйрәнү теләге бар. Бу бит инде юктан гына килми. Инглиз телен өйрәндем. И шуңа күрә миңа икенче яңа теле авыр, ну, бу авыр, әмма бик авыр түгел, чөнки мин инде беләм ничек бу тел өйрәнү кирәк.
Менә бит. Димәк, сез бик максатчан егет, Артур. Чынлап та, менә шундый кешеләребез, шундый яшьләребез күбрәк булсын иде безнең дә Татарстаныбызда нәкънәсенең кебек үзлегеннән татар теленә өйрәнүчеләр. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә, инде сезгә менә шушы телләр өйрәнүдә һәм инде эшегездә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Менә шундый максатчан, тырыш егетләребездән, яшьләребездән үрнәк алыйк. Хөрмәтле телевизор караучылар, тапшыруыбызның алдагы минутларын йылдызлы Instagram белән дәвам итәбез. Хәбәрчебез Алия Галиуллина һәр вакыттагыча иң кызыклы видеолар белән таныштыра. Йылдызлы Instagram сәхифәсе сезне сәламли. Бер ай дәвамында барачак халык санын алырга делегациялап хәзерләнәләр. РСФСРның халык артисты Ринат Ибрахимов үз тавышын зур горурлык белән татарлар өчен биргән. Кадерле дуслар, туганнар, якташлар, татарлар, перепись населения. 7 килограммлы балык тотасыгыз килсә, авылда яшәүче блогер оста балыкчы Алмаз әфәндегә мөрәҗәгать итәргә кирәк икән. Гармунчы Илдус Шайдуллин көзнең соңгы матур көннәрен җыр белән узата. Караучылар саны да җырга гына түгел, көзге урманга сыкланып та артадыр. Bizde bir tavlar varla, tav astında tallar var. Talıda yaprak binde sağınıp, sizden indi haller var. Talıda yaprak binde sağınıp. Гармунчының яшен сорамыйлар, яшь егетләр сыман издерә киләсе язмадагы героебыз. Әлегә сезнең белән саубуллашам, Instagram яңалыкларын бергәләп күзәтик. Татарстанда мәчетләр татар телен саклау һәм үстерүгә зур тырышлык куеп, әйтеп бетергесез өлеш кертәләр. Шуңа күрә Татарстан дини нәзарәтендә татар теле мөхитне үстерә торган мәчетләр арасында изге әманәт бәйгесе игълан ителде. Студиябыз кунагы Рауил хәзрәт әлеге бәйгенең үзенчәлекләре һәм нәтиҗәләре турында сөйләп үтәр. Әссәламу алейкум, Рауил хәзрәт. Ва алейкум ассалам. Изге әманәт бәйгесенең үзенчәлекләре һәм инде нинди максаттан чыгып әлеге бәйгене оештырдыгыз? Шул хакта сөйләп үтегезче. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инде ушул мөбарәк булган Мәүлид айында рөхсәт итегез әввәлән хөрмәтле мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллинның сәламларын, котлауларын тамашачыларга, кардәшләребезгә тапшырып үтәргә. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә ушул изге әманәт инде бик тә мөһим, бик тә кирәкле булган чара булды. Алдан әйтеп уздыгыз, безнең мәчетләребез, алар инде 1000 ярымнан артык. Аллаһка шөкер, шәһәрдә булсын, авылларда булсын, мәчет, мәхәллә, мәдрәсәләре каршында халыкка гыйлем биреп, ана телебезне, татар телебезне өйрәтеп, гореф-гадәтләребезне өйрәтеп, бала вакыттан ук инде күрсәтеп тормышларын, хезмәтләрен алып баралар. Һәм инде бу чара бигрәк тә хуп булды. Аллаһның зур рәхмәтләре булсын. Инде хөрмәтле Марат Гытов улы Әхмәтовка, инде аның тел комиссиясына Аллаһка шөкер, ул инде мөфтияткә килеп, хәзрәтебез белән дә күрешеп, әйдәгез әле дип шундый күркәм тәкъдиме булды. Мәчетләр арасыннан барлап куйык әле шундый алдынгы булган мәчетләрне, кая татар теле белән, кайда балалар тәрбияләү, кайда гаилә инде кыйммәтләрен үстерүдә булсын. Ягъни һәр киң кырлы инде шул яктан карлап барлый әле, карый әле, араларыннан билгеле әле җиңүчеләрне диеп, инде шундый тәкъдим белән килде. Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм шуңа өстәп әйтәсем килә, инде районнарыбызда да шулай ук бу комиссия булганнан соң, кайбер түрәләребез элек бу мәсьәләне аңлап, төшенеп беткермәсәләр, хәзер Аллаһка шөкер нәрсә икәнен, кирәкле нәрсә икәнен, телебезнең, милли гореф-гадәтләребезнең, халкыбызның киләчәгенең мөһим икәнен аңладылар. Һәм дә Аллаһка шөкер,
назариятыбызда ушбу изге әманәт исеме дә изге әманәт бит. Аллаһ Тәала безгә бит аны бүләк итеп биргән зур әманәтләрнең берсе изге әманәт. Безнең милләтебез, милли халәтебез, телебез, гореф гадәтләребез бу Раббыбыз Аллаһның бүләге бит. Шуңа да без аны сакларга, якларга, инде киләсе буыннарга инде әлбәттә тапшырырга тиешлебез. Инде бу ел башында игълан ителгән изге әманәт конкурсы инде безнең Татарстаныбызда, әгәр дә карасак, ул 9 өлешкә, 9 казиятка бөленгән. Яни шул казиятларга инде мөхтәсибәтләр районнар керә. Яни шул җирлекләрдә, бөтен җирлектә Аллаһның рәхмәте илә имам мөхтәсибләребез, хәзрәтләребез, казыйларыбыз бу мәсьәләгә бик җитди карап, инде үзләрендә Аллаһның рәхмәте илә конкурслар үткәрделәр әүвәлән, сайлап алдылар иң-иңнәрен. Һәм шул сайланганнар инде Аллаһның рәхмәте илә шул казыйлар шурасына тәкъдим ителде. Һәм инде казыйлар аларның арасыннан шулай күркәм итеп сайлап алдылар. Ушбу конкурста катнашканнар. Нинди таләпләрдән чыгып сайланылды әлеге эшләр? Таләпләргә килгән вакытта безнең инде конкурсыбыз инде 6 төрле юнәлеш белән бара. Бу мәсәлән иң яхшы мәчет, мәсәлән, балаларыбыз белән татар телендә эшләүче иң яхшы мәчет. Шулай ук инде балалардан соң килгән буын яшүсмерләребез бар. Яни алар белән эшләнгәндә эшләүче иң яхшы татар телле мәчет. Һәм шулай ук өлкәннәребез, олы яшьтәгеләребез, аларны да бер читкә куймыйча, алар инде телебезне әйбәт белсәләр дә, Аллаһның рәхмәте илә алар белән эшләүче иң яхшы татар телендәге мәчет. Һәм инде гаилә кыйммәтләре, гаиләләр белән эшләгән вакытта ана телебезне, татар телебезне кулланган иң яхшы мәчет. Һәм шулай ук инде социаль челтәрләрдә, интернетта булсын, газета журналларда булсын, телевидениедә булсын, яни татар телебездә эшләүче иң яхшы мәчет һәм соңгысы инде иң яхшы татар телендә эшләүче имам хатиб хәзрәтләребез. Шунда да юнәлешләр шактый икән, һәм бәйге нинди нәтиҗәләр күрсәтте? Инде нәтиҗәләр чыгарга өлгердегезме? Нәтиҗәләр Аллаһка шөкер бик чыкты. Яни алдан әйткәнемчә Татарстаныбызның инде бөтен шул казият төбәкләреннән инде конкурсатлар килде. Алар электрон формада, кагаз форматында тапшырылдылар жюригә. Һәм инде жюри утырып, инде казыйларыбыз утырып бергәләп, шулар арасыннан иң-иңләрен һәр менә шул туры килгән сайлап алдык. Чөнки инде ул алар һәрберсе килде бер юнәлеш белән. Yani her bir qaziyatdan yöneliş bile kile indi. Mesela bu мәчет гаилә проектларын башкара бик әйбәт, бусы балалар белән бик эшле бик әйбәт, бусы өлкәннәр белән мәсәлән иң яхшы имам шулай килде. Һәм шул 9 төбәк арасыннан инде араларыннан сайлап алдык инде. Һәр бер номинациядә беренче, икенче, өченче урыннар. Һәм инде без анда әлбәттә Мәүлид бәйрәмебез 17 көнне шул хөрмәтле инде Марат Гатыф улы Әхмәтов катнашында бергәләп, инде мөфтиебез, хөрмәтле кунаклар каршында шул номинация бүләкләрен тапшырырга исәпләгән идек. Ләкин кызганыч бу чир таралу пандемия сәбәпле инде ул нәрсә барып чыкмады. Әмма ләкин җиңүчеләребез билгеләнгән. Әйе. Равил хәзрәт, менә мәчетләрдә милли үзаң үстерүдә нинди чаралар оештырыла? Шул хакта да сөйләп китегезче. Әгәр дә без бу чараларга килсәк, алар искитмәле. Аларның нинди генә юк, нинди тирелегенә юк. Аллаһка шөкер, хәзрәтләребез, алар белән җилкә басып эшләүче мөгаллимнәр, мөгаллимәләр, абыстайларыбыз, гыйлем бирә торган инде хөрмәтле кардәшләребез, ягъни Аллаһка шөкер, замана белән бергә атлыйлар. Yani bütün türlü sıfatlı bulgan indi balalar bile eşlevde, yaşüsmürler, ülkenler bilen bulsun, sosyal çelterlerde bulsun, bütün aldığını indi çaralarını kullanalar. Şular bilen işliler. Yani eğer de karasan rayonlar arasında türlü, elden indi tege başka da kilmegen iskitmeli çaralarını kullanalar. Şul terbiye çarasında. Yani bizim buğunabız, milletimiz tilini unutmasın deyip, gırıf adetlerini unutmasın deyip, bu turmuşumuzda bulsun deyip. Çünkü indi ol dinimiz İslam kebek şulay yok. Ana tilimiz, milli gırıf adetlerimiz de o bizning indi bizning yaşayışımız anın nikizi bulup tura. Равил хәзрәт, җәмәгатьчелекнең бер өлеше милләтне саклауга мәчетләрне җәлеп итәргә ярамый дигән фикердә. Менә сез әлеге фикергә ничек карыйсыз? O indi әлбәттә хата, ялгыш фикер.
элек-электән, борын-борыннан, инде Расулыбыз заманыннан бирле мәчетләр, алар иҗтимагый урында булып торган, халыкка тәрбия бирә торган, гыйлем бирә торган, инде адәм баласының җаны шунда ял итә торган, рухы ял итә торган, үзенә дөрес мәгълүмат, юл ала торган урын. Әгәр дә без татар милләтебезгә карасак, ул элек-электән бит инде теге магометяннар дип әйткәннәр, татар дигән сүз чыккач, аларны мөселман дип күз аллаганнар. Мөселман. Инде мөселман ничек мәчетсез торсын? Кайда гына авыл кырса да, иң әввәлен мәчетен төзегән, мәчетен бастырып куйган, мәчете аша бөтен тормышы, хаяты барган, намазы булсын, гыйбадәте булсын, җыелышы булсын, баласына исем кушу булсын, тәрбия, дәрес алу булсын. Шуңа инде Аллаһның рәхмәте илә зур мөмкинлек җай, без бик шатланабыз, сөенәбез. Менә татар теле курслары уза, Аллаһка шөкер, йөзләгән артык мәчеттә. Ягъни анда бит хәтта безнең милләт халкы гына да килми, төрле милләт халкы килә, яшьләребез килә, кызыксына, өйрәнәләр, укыйлар, сүзләрне өйрәнә, ул телне белү. Бигрәк тә үзең яшәгән җайдагы халыкның телен белү, ул зур бүләк, зур нигъмәт, зур сөенеч, зур шатлык. Шуңа инде әлбәттә мәчетләребез һәр вакыт бу юлда, бу өлкәдә хезмәт итәрләр иншааллах. Җомгаларыбыз да белгәнебезчә бит инде безнең саф татар телендә уза. Җомга хутбәләре булсын, гаит хутбәләре булсын, Алла рәхмәт илә. Без инде әлбәттә беркемне тибәрмибез, беркемне сукмыйбыз, беркемне хурламыйбыз. Ләкин Аллаһның рәхмәте илә шул алымнарны кулланып, эшебезне, хезмәтебезне алып Амин, барабыз. шулай булсын, алга таба да шулай булсын. Амин, рәхмәт. Равил хәзрәт, менә хәзерге вакытта илебез күләмендә халык санын алу бара. Милләттәшләребезгә сезнең нинди теләкләрегез, нинди әйтер сүзләрегез бар? Хөрмәтле милләттәшләребез, кардәшләребез, бу мөһим булган вакыйга. Мөһим булган вакыйга. Аллаһның рәхмәте илә Раббыбыз Аллаһ безне милләт буларак саклады. Ана телебез бар, гырыф-гадәтләребез бар. Аллаһка шөкер, инде туган як бишегебез, Татарстаныбыз бар, Аллаһка шөкер. Шуңа инде җир йөзендә кайда гына сибелеп яшәсәк тә, үзебезне татар милләтеп күрсәтергә тиешлебез. Чөнки бу безнең киләчәгебез. Безнең ныклы булган ошбу Россия мәмләкәтендә ныклы булган, хөрмәтле булган, инде әллә ничә гасыр дәвам иткән урыныбыз бар. Гыйльми хезмәтләребез бар, улы булган шәхесләребез бар. Шуңа инде әлбәттә без моны югалтмаска тиешлебез. Горурланып, Аллаһка шөкер, татар горурлана, ул аңа татар дисәләр, ул горурлана гына бара. Күкрәге киерелә генә бара, Аллаһка шөкер. Шуңа горурланып, шул вакытта бу нигъмәткә шөкрана кылып, иман белән, тәүфик белән халкыбызны уңай яктан, күркәм яктан күрсәтеп яшәргә насип кылсын Раббыбыз Аллаһ. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт, матур теләкләрегез, шушы матур фикерләрегез өчен, Равил хәзрәт. Әгәр дә милләтне көчле итеп, бөек итеп күрәсең килә икән, иң беренче булып аның көчен таны. Шул милләтнең баласы булуың белән горурлан дип язган бер акыл иясе. Хөрмәтле телевизор караучылар, илебездә халык санын алу көннәре. Әлеге мөһим чарада катнашыйк. Көзнең салкын җилләре күңелегезне ишетмәсен. Күңел кояшы һәрчак нур бөркесен дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыру безнең иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.